Юраты зашить майялым. Будо, Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тел тапшыруын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшыру заман балалар әдәбиятына булган ихтыяж, сәхнә әсәрләренең яшь буынны тәрбияләүдәге өлеше, балалар театр студияләренең әһәмияте хакында. Театр ул мөгъҗизалар илә. Балалар театрлары бигрәк тә, чөнки анда әкиятләр чын барлыкка әйләнә. Һәр вакыт дуслык, татулык, мәхәббәт өстен чыга. Әлеге матурлыкны үз күзләре белән бер мәртәбә күргән бала кабат-кабат шунда тартыла. Шуңа да балалар һәм яшь үсмерләр өчен язылган пьесаларга гаять зур таләпләр куела. Бала беренче тапкыр театр залына кергәч, яңа сәнгать төре белән таныша. Әлеге танышлык бала күңелендә мәңге сакланып калачак. Аның матур хатирә булып саклануы, театр сәнгатенә мәхәббәт уятуы бик мөһим. Чөнки балалар өчен куелган әсәрләр дә төрле булырга мөмкин. Баланың куркып калуы, күңеле кайтуы да бик ихтимал. Шуңа да спектакль нигезенә салынган пьесаның эчтәлеге, вакыйга күренешләренең балага таныш һәм аңлаешлы булуы шарт. Психология үзенчәлекләре туры килүе, акыл сатмыйча гына кертелгән тәрбияви фикерләрнең чагылышы да бик әһәмиятле. Балалар күңеле юка пыяла сыман, саксыз кагылсаң, уалып китәргә генә тора. Шагыйрь һәм галим Җавад Тәрҗеманов әйткәнчә, балаларга адресланган һәр әсәр сабыйның игътибарын җәлеп итәрлек, уйландырырлык һәм дә күңелен сокландырырлык булырга тиеш. Нәниләргә яхшы әсәр иҗат итү өчен әдипнең үзенең эчке дөньясы да сабыйларча самими, саф булып саклануы мөһим. Нәниләр күңеленә барып җитә алырлык әсәрләр язучы кеше ул гаять катлаулы махсус профессия вәкиле. Зихене белән зурлар өчен язучы кебек эш итсә дә, күңеле белән үзенең хисләре, фикер йөртүе белән сабый булып калырга тиеш. Сәхнәдән артистлар уйнаган спектакльләрне карау сабыйлар өчен зур тәрбия чарасы. Тик төрле театр студияләрендә балаларның пьесаларны үзләре сәхнәләштерүе, әсәрнең эченә кереп өйрәнүләре тагын да зуррак тәрбия. Чөнки алар ихлас, аларда ялган, ясалмалык юк. Шундый студияләрнең берсе Апуш балалар театр студиясе хакында тапшыруларыбызда еш искә алабыз. Чөнки әлеге студиядә татар телен камил белгән, милләтебезнең киләчәге булырга әзерләнгән балалар белем ала. Бүгенге көндә студиянең Сәйдәр, Чулпан, Ленин мәдәният үзәкләрендә эшләп килүче бүлекләрендә 86 бала шөгыльләнә. Һәр төркемдә тәҗрибәле профессиональ остазлар укыта. Бер ел дәвамында студия 4 спектакль чыгарган. Бу заман балалар драматургиясенә ихтыяҗны күрсәтә торган тагын бер мисал. Шушы көннәрдә Апуш студиясе бер яшьлек туган көнен бәйрәм итте. Безнең хәбәрчебез дә әлеге вакыйганың шаһиты булды. Киләсе сюжетыбыз шул хакта. Апуш балалар театр студиясе ачылганга нибары бер ел гына узса да, даны бар шәһәргә таралырга өлгерде. Проектның бу дәрәҗәдә тиз күтәрелә алуына оештыручылар үзләре дә соклануын белдерә. Әле профессиональ актерларга да бик күп хезмәт куярга кирәк, сәхнәгә чыгып үзеңне кыю, матур итеп күрсәтергә. Ләкин инде безнең төп максат ул түгел, әлбәттә инде татар телен пропагандалау, менә шушы 85-90 балада булса да формаль булмаган, ничектер мәхәббәт уятып, һәм чыннан да менә без әти-әниләрдән бик күп шундый сүзләр ишетәбез. Балабыз күбрәк татарча сөйләшә башлады. Хәзер инде мәктәпкә барасы килми, гел Апушта гына йөрсе килә дип. Әлбәттә бу безнең өчен шатлык һәм инде тагын да менә тамашачы буларак караган балаларның әти-әниләре кайчан яңа студиялар ачасыз дип сорыйлар. Димәк инде кызыксыну шулай киңәя, кичәя һәм без моңа бик шатбыз. Мәгълүм булганча, Апушта профессиональ актерлар белем бирә. Сәхнә теле, вокал һәм сәхнә хәрәкәте төп юнәлешләр санала. Минем өчен иң зур нәтиҗә ул әлбәттә баланың студияга теләп килүе. Һәм инде шунысын да әйтергә кирәк, җәмәгатьчелек арасында да башка мәктәпләрдә дә шулай ук сорыйлар. Кайчан яңа кастинглар, димәк, Апуш үзен ишеттерде. Балаларның сәләтен ачу, аны үстерү җиңел эш түгел. Бу эштә актер булу гына аз, оста психолог булу да сорала. Нәкъ бер ел элек 9 март көнне беренче дәрестән чыктым да, Сәлимә апа белән бергә чыктык та, сәхнә хәрәкәте остазы белән әйтәм, Сәлимә апа, миннән булмый бу.
минем осталыгым да җитми, минем тәҗрибәм дә җитми, мин балаларны тыңлата алмыйм, үземә карата алмыйм, бер нәрсә бирә алмыйм. Юк, миннән була торган эш түгел бу дип уйладым. Сәлимә апа да нәкъ шундый дигән бәя белән чыкты, шундый эмоция белән. Аннан соң инде шулай да тынычландык, хисләребезне җыйдык һәм тора бара әкренләп үзебез системасын уйлап таптык. Ничек итеп балалар белән эшләргә, чөнки мин үзем студентлар белән генә эшләгән кеше, безнең монда Апушта 8 яшьлек балалар да бар, 15 яшьлек яшүсмерләр дә бар. Әлбәттә, 8 яшьлек балалар белән 15 яшьлек яшүсмерне чагыштырып булмый, аларның һәрберсенә якын килү кирәк. Шуңа күрә инде әкрен без дә өйрәндек, без аларны өйрәтәбез, шулай параллель рәвештә үзебез дә өйрәнәбез. Хәзерге вакытта Апушта иң өлкән балага 16, иң кечесенә 7 яшь. Балалар атнасына 3 көн 3 сәгать шөгыльләнәләр. Театр артисты бөтен юнәлештә дә камил булырга тиеш, бар яктан да килгән булырга тиеш һәм бу уңышка илтүнең бердән-бер шарты. Шуңа күрә инде балаларны һәр дисциплина буенча да без укытабыз һәм алар тырышып шөгыльләнәләр. Әлбәттә, кемгәдер күбрәк вокал бирелгән, кемгәдер бию бирелгән. Хәтта профессиональ театрларда да нәкъ шулай ук бит инде кемдер матуррак җырлый, кемдер яхшырак бии. Бездә дә балалар менә шулай һәрберсе үзенчәлекле, һәрберсе сәләтле, һәрберсе асыл таш кебек ялтырап торалар, инҗе бөртекләр. Тик хыялланып кына булмый. Сәхнә зур тырышлык таләп итә икән. Хәзерге балалар сәхнә әдәбияты турында сөйләгәндә, пьесалар күп кебек тыелса да, аларга барбер кытлык булуы турында аз сызыклап үтәргә кирәк. Күпчелек әсәрләр инде узган гасырда язылган. Тик замана үзгәргән саен балалар да үзгәрә. Шуңа нисбәтле рәвештә яңа әсәрләр һәм яңа геройлар таләп ителә. Бу урында Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе, Язучылар берлеге рәисе, шагыйрь, драматург Рыкаил Зәйдулланың балалар әдәбиятына кагылышлы фикерләре белән бүлешәсе килә. Балалар әдәбияты катлаулы мәсьәлә, чөнки бүген бала иртәгә гражданин дигән сүз. Шуңа күрә балалар әдәбияты бик мөһим, ләкин аңа тиешле игътибар бирелми сыман. Балалар әдәбиятына күбрәк язучыларны җәлеп итәргә кирәк. Кимчелекне шунда күрәм мин. Үсеп килүче буын өчен берничә балалар язучысы гына язарга тиеш түгел. Ул һәр язучының изге бурычы дип саныйм. Берничә кеше генә балалар матбугатын булдырырга тиеш түгел. Күбрәк кеше җәлеп ителсә әйбәтрәк. Һәркемнең үз сүзе, үз зәвыгы бар. Төрлелек һәр вакыт кирәк. Ул очракта сайлап алу мөмкинлеге дә булыр иде. Бу сүзләр белән килешми мөмкин түгел. Шигырьме, хикәяме, драма әсәреме, һәр кайсында төрлелек чыннан да бик кирәк. Балалар Габдулла Тукайның шүрәлесе белән суан астыннан тыш та яңа татар әдәби геройлары белән танышырга, үзләренә якын булган, күңелләренә хуш килгән әсәрләрне сайлап алу мөмкинлегенә ия булырга тиеш. Балалар драматургиясе өлкәсендә әдәби табыш дип 20-21 гасырлар чигендә актив иҗат иткән шәхес инде классигыбызга әверелгән Туфан Миңнуллинның әсәрләрен атарга буладыр. Аның Авыл эте Акбай, Акбай һәм Сарык малае, Акбай нигә күңелсез, Интернет Акбай, Гашыйк буласым килә пьесалары ничә буын балаларны тәрбияләргә үзенең өлешен кертте. Балалар һәм яшүсмерләр өчен иҗат иткән драматурглар исемлегендә әлбәттә Туфан ага гына түгел. Рәдиф Сәгъди, Мансур Гыйләҗев, Хәбир Ибраһимов, Гафур Каюмов, Шамил Фәрхетдинов, Юнус Сафиуллин, Ләбиб Лирон, Рабит Батулланың да яшь тамашачылар өчен язылган пьесалары татар театр сәхнәләрендә әледән-әле куелып тора. Бүгенге көннең иң актив драматургларынан берсе булган Илгиз Зәйниевнең дә балалар өчен язылган әсәрләре бик үзенчәлекле. Тукай әкиятләре геройларын үз эченә алган Кәҗә Сарык һәм башкалар яшь тамашачыларны серле дөньяга әйдәүче Урман Клаб, балалар дөньясына Көчтүк дигән яңа герой алып килгән Көчтүкле уен һәм башка пьесалары татар театрларының табышы булып тора. Апушның кайсы гына остазы белән аралашма, һәр кайсы биредәге балалар татар театрының киләчәге дип атый. Без шуңа бик каты өметләнәбез һәм без шулай булыр дип бик менә өметтә яшибез һәм шуның өчен тырышабыз да. Чөнки киләчәктә безнең татар театры яшәргә тиеш, татар театры тагы да зур-зур дәврләргә менергә тиеш. Шуңа күрә без өметләнеп калабыз һәм балаларга ышанабыз. Мин шигырь сөйләдем һәм җыр җырладым. Мин башта дулкынладым, аннары мин
әнием белән утырдым. Без әзерләндек һәм анар уже дулкынлану дигән хис юк иде. Мин үскәч актриса булырга бик хыялланам. Ул минем килеп чыгар дип уйлыйм. Шатлыгымнан күкрәк. Тик кытыкларга яралгандыр минем бармакларым. Булган идер кидереп, әйбәт итергә чакырам. Biz җидек эш студия Апушлей, ДК Ленина, ДК Чулпан, ДК Сайдаш. Без күрсәтәбез Апушның тылсымлы эшләре, Кыштүк һәм Абугалисина номерлары. Шулай да безнең булачак бүтән номерлар шундай гүзәллек номеры Гүзәл Рәмзилевнага дип багышланган. Балалары канагать булгач, әти-әниләр дә шат. Апуш, бу 4 кенә хәрефтән торган сүздә, шуның кадәр иҗат. Монда мәктәп, монда тормыш. Менә шул кадәр үзе 4 кенә хәрефтән торса да, аның искиткеч мәгънәсе зур әлеге Апуш дигән сүзнең. Һәм балалар да монда инде без нәк 1 ел элек шушында, менә шушы бинага кастингка килдек. Һәм Алланың рәхмәте, безнең улыбыз Мустафа шушы Апуш балалар театр студиясына шәкерте булып китте. Күреп торасыз, һәр спектакль махсус музыкаль бизәлешле. Моның өчен танылган композиторлар җавап бирә. Балалар спектакле дигәндә һәм музыка ул икесе бергә уйлап бара торган әйбер. Чөнки бала беренче көндә нәрсә ишетә, ул анасының бишек көен ишетә. Музыка яшьтән үк үрелеп бара һәм шул музыка нинди сыйфатта булырга тиеш икәнлеген без әлбәттә балалардан чыгып иҗат итәргә тиеш. Ул әлбәттә катлаулы булырга тиеш түгел. Без инде беренче көннән үк шундый теге форматта ясарга тырыштык. Катлаулы музыка өчен безнең башка площадкалар бар. Ул опера театрлары һәм башка җирләр. Ләкин балалар өчен менә бу минем өчен шәхсән яңа эксперимент булды. Мәктәп яшендә булган балалар өчен музыка иҗат итү ул бик нык авырлык тудырды. Чөнки стильгә эләгү һәм аларның хәзерге көндәге әйтәләр бит тренд хәләгү бик кыен. Син әлбәттә яшьләр белән бер аякта булырга тиеш. وعليكم السلام المفروش. Xalvamni ovozingiz bisaxandim. Siz pishirasizmi bularni? Naq shulay. Har kun kishdan pishiramda sotuvga chiqam. Әдәбиятта балалар өчен язылган пьесалар тулы бер юнәлешне тәшкил итеп, сәхнә сәнгатенең үсеш үзгәрешен билгеләргә ярдәм итә. Авторлар әсәрләрне кызыклы, мәгънәле итүнең төрле юлларын, алымнарын эзлиләр. Татар әдипләре сурәтләгән вакыйгаларга балаларның үзләрен дә катнаштыру алымын уңышлы файдаланалар. Геройлары әледән-әле залга, тамашачыларга мөрәҗәгать итә. Теге яисә бу әхлакый мәсьәләгә җавап сорый. Бу исә баланы тагын да мавыктыра, үз гамәлләренә бәя бирү теләге тудыра. Балалар һәм яшь үсмерләр өчен язылган пьесалар фикер ачыклыгы, төгәллеге, әхлакый мәсьәләләрнең кыю бирелеше белән дә игътибарга лаек. Тик әйткәнебезчә, ул әсәрләр күбрәк кирәк. Татар телевизион спектакльләре арасында да балаларга аталганнары бик сирәк. Балалар өчен иҗат итүнең икеләтә авырлыгы, катлаулылыгы һәм шул ук вакытта кызыклыгы турында прозаик Фатих Хөсни булай дигән. Беренчедән, балалар өчен нинди дә булса әсәр язырга утыру алдыннан барыннан да элек намуслы рәвештә үзеңне тикшер һәм үз-үзеңнән сора. Башка кешеләрне һәм бигрәк тә балаларны куандырырга җыйна торган әйберләрең белән иң элек үзең куандыңмы? Икенчедән, һәр вакыт һәм һәрбер нәрсәдә, зур мәсьәләләрдә дә, кечкенәләрендә дә баланың самими һәм эшкерсез табигатын берни белән дә яралама, бернигә дә мәҗбүр итмә. Әдәбият әлбәттә иң беренче чиратта туган телгә мәхәббәт тәрбияләү чарасы ул. Туган телне өйрәнү бөек эш. Яшәсен халык әдәбияты, яшәсен туган тел дигән Тукайыбыз. Бу нисбәттән Кәрим Тинчурин театры күптән түгел балалар һәм яшь үсмерләр өчен татар теле, сәхнә теле дип аталган кызыклы һәм үзенчәлекле спектакль дәрес тәкъдим итте. Телебезне төрле алынмалардан арындырырга ярдәм итүче әлеге спектакль балалар һәм яшь үсмерләр арасында татар әдәби телендә дөрес итеп сөйләүне пропагандалау ниятеннән дөнья күрде. Киләсе сюжетыбыз да шул хакта. Балалар арасында театр сәнгате үсеш алсын өчен оештырылган проектлар шактый әле.
Шуларның берсе күптән түгел Тинчурин театрында узды. Татар теле, сәхнә теле дип аталган спектакль дәрес бүгенге көннең барлык актуаль мәсьәләләрен үз иченә сыйдырган. Менә безнең үзара аралашу мөхитебез, яшәү, тормыш өлгебез, ул хәзер шушы глобальләшү чорында шуның кадәр бер-берсе белән кушылып бара. Инде зур дәүләтебез булгач, туган телебез дә безнең елдан-ел, көннән-көн аның ничектер аралашу теле буларак та, туган телебез буларак та ул үзенең ихтыяҗын төсен югалта барган кебек. Менә шуңа күрә менә бу бушлыкны тутыру өчен нинди генә чара күрсәк тә, ул һичшиксез файдалы. Без татарлар, телебез татар теле. Мөстәкыйль һәм камил тел ул дип язып калдырган бөек мәгърифәтчебез Каюм Насыйри. Тинчуринлар әлеге шигырь юлларын спектакль өчен эпиграф итеп алган. Күп кенә балалар киләләр дә спектакльне караганда бөтен сүз аңламыйлар сүзләрне. Күбесен аңламыйлар. Сәхнә теле белән хәзерге вакытта яшьләрнең сөйләшү теле бик нык аерыла. Менә без шушы сәхнә телен аларның сөйләшү теленә якынайтып, аларга аңлатып бирдек. Әйярның тагын бер нәрсә. Әйятың уйбыз. Синең мускул, менә мускул түгел мускул. Менә Эдикның мускул дисәң дә мускул. Әлеге спектакльнең язылу идеясы безнең театрыбызның җитәкчелеге тарафыннан тәкъдим ителде. Миңа шундый тәкъдим булгач, мин инде бик теләп алындым моңа. Бу спектакль дәрес форматында менә үзебезнең укучыларыбызга татар теле, үзебезнең туган телебез, ана телебез турындагы спектакль бүгенге менә яшьләребез өчен. Спектакльнең төп максаты менә театрыбызга килүче укучылар, менә яшьләребез, яшүсмерләребезне үзебезнең туган телебезгә мәхәббәт тәрбияләү. Менә шушы 45 минут эчендә без аларның күңеленә ниндидер менә үзебезнең ана телебез буенча ниндидер бер моторлык, бер ниндидер менә камил телебезнең яңгырашына бер ниндидер мотор ырлык салып калдыра алсак, без үзебезне бик бәхетле хис итәбез. Әлбәттә, менә ул шулай булачак та дип уйлыйм. Балалар безнең киләчәгебез дип еш кабатлыйбыз. Тик бу сүзләрне күпме генә кабатласак та артык булмас кебек. Киләчәгебез ышанычлы, тырыш, дөньяны яратучы кулларда булуы бүген балалар тәрбияләүдәге тырышлыгыбыздан тора. Балалар өчен зәвыклы әдәби әсәрләр, спектакльләр, тамашалар күбрәк булсын иде дигән теләктә калабыз. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без бүген заман балалар әдәбиятына булган ихтыяҗ, сәхнә әсәрләренең яшь буынны тәрбияләүдәге өлеше, балалар театр студияләренең әһәмияте хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне, тенже путмен. Куда мумелис, истяму. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.